Bäxetli şaklar var idi. Etteysen var idi. Una kırgaş aşırlar idi. Bizim üstler tutaş var idi. İrtek işin oğul üstünde temliydi tütün taroltaç. Miş olduğunda enki kulunda büyük güne kırdı tabağaç. Koyun tuzlarından uşak yapıp sular kaynarıydı mişlerde. Mol vardı oşadı pişirgeç. Kuylar çıkıp çobar idik kuylarga. Kotu solkınları bulur idi. Suzulur idi otna günge. Mekteplerde hukuk olmayıgen bilirli gideydik miskinde. Soğuklar kumaşav edemizsin. Balaşağa var da uyunda. Dirler pişip akop pazıydı. Bokşalarda kuyma uyunda. Balata uçundan şov gür kilip durur idi her gün tov bildi. İnişlerde şubu tegerep yoldıra biterini yorsiydi. Rehet de şaklar var idi. Kışları da uzun, oh idi. Bizden beni ütken bola şaklı. Hülap, iske alır şah idi. Siz bilmişsiniz nindi temli, nindi kışlı bu yaşırın yanı. 100 yaşta almıştıra bir yıl kılmayı. Perize'nin yılmayı var, bu altta şulaydı.
Kişiler hat yazışalar, birisi yaratıp. Sen taşıyorsun o hatlarını, sen bir tanıştırasın, anan kavuşturasın. Lakin, mine özün şimdi hatlar yazasın mısın? Yok. Yok? Ye, ey deli, hat yazışmayı nişik yüreğin düze? Үй ішінде темір болады, хаттар yazılıdır. Feyruz Ekey. Min kış uyudaşlarım. Мен яшердім көздерімді сенің шаян көзіңнен. Сенің йылмайып қарасаң да мен ұялдым қарарға. Feyruz Ekey, тілесең аз, тілесең кешір мені. Ашуланма сүйем дейіп хат yazған үшін мен қалды бір хат ташушы. Хат һәм газет таратам. Шулай да мен Feyruz Ekey сені үзіліп яратам. Buraslar, yürek dolkunlar, burasından da iyi gençler, kökrek nasınlar. Bulat, sen şimdi motor жырлыйсың. Миңа хат юкмы? Хат. Рәхмәт, Булат. Мәхәббәт ул тавышмак. Булат өчен бу тавышмак зәңгәр тышлы төртбушмак. Зәңгәр тышлы төртбушмаклы конверт нәрсә яшәгән? Ачса барсын да белер иде. Юкка басмый диярләр. Мөмкин мисың? Ул намусын югалтсынмы ниндидер бер хат өчен. Булат шулай яуган йөрәк кисен суытырга теләде. Фәйрүзәне онытырга теләде. Сөю шундый нәрсә икән. Һич суынмый икән шул. Бик онытырга теләсәң дә онытып булмый икән шул. Менә шулай көннәр уза, Булат алман түзә. Мәхәббәтең Фәйрүзә бигрәк бәгырне эзә. Булат уйлый. Мин юләр, тиңем түгелне сөйдем. Синәгә нинди рәхәт, нинди бәхетле идем. Нигә кирәк булды миңа хат язырга син? Соң барыбер аның мине сөймәгәнен беләм. Ул бригадир, ул данлыклы, ул алдынгы, ул шибе. Колхозда да, районда да аны мактап сөйлиләр. Мин нәрсә? Мин авылдагы гади бер хат ташучы. Сизәм аның теге мәскәүдәге егете давымлы кешедер. Ни әйтсәң дә минем кебек хат ташучы түгелдер. Булат Фәйрүзәсен уйлый килеп җитте капкага. Капка алды халык тулган, йөзләрендә тантана. Почта бүлеге кыймасында бик зур почет тактасы. Зур рәсемнәр арасында иң зур рәсем Булатныкы. Килеп чыкты Емельянов, кулын сузып елмаеп. Килдеңме ди? Без сине эзлибез, таба алмыйбыз. Без бит бүген кварталлык планны тамамлыйбыз. Бездә бүген бик зур кичә. Син кунак иң хөрмәтле. Чөнки почта йөртүгә син бирдең барлык көчеңне. Намус белән үтәдең син яратып үз эшеңне. Рәхмәт сиңа дип начальник килеп кысты кулларын. Кышаклаган төсле якын туганын. Фамилиясын әйтеп аны сәхнәгә чакырдылар. Һәм алдына матур итеп баян китереп куйдылар. Бөтен
Тез шаптылар барсы да. Көтмәгәндә Фәйрүзәсе килеп чыкты каршыга. Булат миңа газет китерә иде. Бигрәк тә минем алда аның ролен мактаулы. Ул ташыды минем өчен иң кирәкле хатларны. Беләм. Мен ул хатларны былай гына шаяртып язган идем. Сиям киям дигән булып йөри кыланган идем. Чөнки үзем итекченең итеге юк дип үтәде. Бәйрәм ашы кара каршы мин бик шуны үтәде. Фәйрүзә йөрәк бәгыренә өзә. Булат. Менә. Телем белән әйтә алмадым. Яздым сиңа сиремне. Теләсәң аз, теләсәң кишер. Тыя алмадым күңелне. Мә, хат сиңа ука. Минем үземнән. Сүйем деген шын көңілден үзіліп. Сүйем деген шын көңілден үзіліп. Шын көңілден түгін екеннің. Бұл хатамның әйткен сөздерінің бір сөзі де. Фәйрүзәкәй, бұл дөресме бұл? Сен шынлап сөйесің бе? Ләкин дәрежемі ашық қына. Нешіксің мәскеудегі? Телеграм, хатлар. Нинди хатлар? Күк буяулы камерда келейді. 10 күн сайын мен сиңа айтып берейін. Аларны алғаш сен нешік шаттан айдың. Аңардан деп бізге мақтан айдың. Мен қыш бойы ырылықларының сифатларын үйрендім. Ішім білен қызықсынды мен язып хабар еткеш, бұл қимметлі тәжірибе деп академик Бакиптәш. Бик жіндетлеп менің ішке yol көрсетіп тұрды ол. 10 күн сайын ұзын хатлар язып тұрды ол. Булат! Міне сенің күндәш жігітің кім екен? Фәйрүзәкәй. Yazlı damda, yürüyüm dağ astında. Dağ bitleri kordan aşılgan. Gürlevkler davuşun tınlap durdum. Tabiatının dili aşılgan. Tıngısız da indi yazgı gürlevkler. Yol bulmagan jirde özüne yol taba. Şiltir kilip, nidir süyley, tağ astına kirip olar. Kuşlar saylar, kuşlar şükürdeşer. Niye kuanış iken kuşlarda? Hazır olar tumşukları bilen, günü ıya yazarga. Yazın kuşlar, yana durmuş başlay. Her yıl sayın şulay yamadan. Üsüm gidip, korap yürüyüm yalğız. Min künleşem ahır olar
Кошлар шикелле. Кошлар түгел. Кеше булып кешенең моңа хакы бардыр бит инде. Бу уела каршы килеп әйтте. Телгә килеп шунда биек тау. Мин дә менә гасырларны узып, мәңге яшәр идем исән сау. Һәр нәрсәнең башы ахыры булган. Ташлар таудан тиккә ташланмый. Бер нәрсә дә кабат, бер нәрсә дә яңадан башланмый, өр-яңадан тормыш башланмый. Шулай диде дә тауым, ташлар ярсый, тәгәрәде тауның башына. Таулар, ташлар белән серләштем. Табигатьнең теле ачылган. Хуш Минзәлә, синдә кунак булдым. Бик аз гына үтеп барышлый. Шуңа күрә нәни шаярулы бу җырымны сиңа багышлыйм. Исән калсын миннән урамнарым, аяк баскан карым, кызларым. Бер лейтенант күрсә акылымнан, шашатырган иркә кызлары. Исән калсын кызыл армеец күрсә, күкрәгенә кысып ышыгын. Мышык килеп елый торган бала җанлы карчык-кыршыгын. Исән калсын тагын малайларым. Белә, алар сугыш уйныйлар. Усалырак этне бугит дип шыбыт белән тотып тыйдылар. Исән калсын тагын таш мыржалы, градуслы сыра заводы. Гаеп итмә инде, булгалады сыра заводы. Исән калсын кином, театрым, карт артистым, данлышын кәрем. Тик хәзер театрны аз уйный каһәр сукканым. Исән калсын тагын клуб дип атаган, ягылмаган конюшняларым, зиләйлүккә таң gibi торган сырлы барышнялары. Беләм, кызлар, сезне куркытмыйды. Ирен өчен буяу йоклары. Беләм, кызлар, сезне куркытадыр Минзәләдә кияү йоклары. Ярый, дуслар, шушы көннәрдә дә шаяргалап бергә көлешик. Сау булыгыз. Ватан сугышында жеңеп кайтып, исән күрешик.